Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне ихлас күңелдән кабат иҗат тапшыруында сәламлибез. Элек-электән җыр-моң, сәнгать кешеләрне мәдәни дөньяга илтүче күпер булган. Һәрбер халык үзенең мәдәниятен өйрәнгән, аның белән кызыксынган, үзенең өлешен кертергә тырышкан. Әйтик, бүгенге көндә дә республикабызның һәрбер район авылларында үзешчән сәнгать осталары, фольклор ансамбльләр, театр, җыр, бию түгәрәкләре уңышлы гына эшләп килә. Әле күптән түгел генә безнең иҗат төркеме Балык бистәсе районында булып кайтты. Һәм биредә Өмет фольклор ансамбле белән таныштым. Аларның иҗатын сезгә дә тәкъдим итәбез. Балык бистәсе урамнарын моңга күмеп, халкыбыз җырлары агыла. Әлеге моң урамнарга гына сыешмыйча, офыкта кайтаваз булып яңгырый. Мәгърур Чулман буйларына тарала, аның суларына күчеп, Иделгә килеп кушыла. Менә 10 ел районның Өмет фольклор ансамбле үз максатларына тугры калып, күпләрне сокландырып эшли. Монда җырларга, биергә, җырга яратучылар дип уйлыйм мин, Раил. Чөнки алар барсы да җырга, моңга гашык кешеләр. Өмет ансамбленә һәркем күңеле кушуы буенча килә. Шулай ук бирегә аралашу эзләп килүчеләр дә юк түгел. Аннан соң аерылмас дусларга, зур бер гаиләгә әверелеп китәләр. Ансамбльне үземнең гаиләм дип кабул иттем. Кайгы-хәсрәтләребезне, шатлыкларыбызны бергә уртаклашып, бер зур, тату бер гаилә булып яшибез без. Монда җитәкчебез Фирдания Габдулхакованың зур тырышлыгы бар дип уйлыйм мин. Ул вакытында Кырыста була, вакытында бездән җылы сүзендә жәлләми, киңәшләрен бирә. Шуңа күрә репетицияларга бик шатланып, теләп йөрибез. Мин пенсияга кадәр бер шаңгы ярышында биеп күрсәткән идем. Шуннан күргәннәр дә чакырдылар. Бу бии белгән җырлый да белә торгандыр дип. Менә хәзер инде 8нче ел шушы ансамбльдә йөрим. Өмет ансамбле өлкәннәренә сокланмаска мөмкин түгел. Картлыкның үзен яшәртеп яшибез, җырлагач күңелләр күтәрелеп китә, авырулар онытыла диләр. Ансамбльгә йөрүчеләр арасында төрле һөнәр ияләре бар. Аларның күбесе ватанга ярты гасыр хезмәт иткән. Әле бүген дә күпләрне көнләштереп бииләр, җырлыйлар, яшь буынга өчен үрнәк булырлык кешеләр. Безнең ансамбльнең иң өлкән җырчысы Роза Әгли кызы Гыйләҗетдинова. Ул без гомере буенча мәктәптә балалар укыткан, гомерен балаларга багышлаган. Һәм атказанган укытучы исемен йөртеп пенсияга чыккан. Пенсияга чыккач та күп еллар балалар укыткан. Ансамбль безнең старостасы булып тора бүгенге көндә. Һәм төрле яктан үзен үрнәк яктан гына күрсәтә. Су кыена ул безнең спорт белән заниматься итә. 82 яшь биреп булмый әле. Әле күптән түгел 82 яшь тулса даган. Ул безнең бик матур итеп җырлый. Балык бистәсендә туып үстем. Шушында укыдым, шушында тормышка чыктым. 48 жыл хәзер бабайым белән бергә яшибез. Икебез дә исән сау, 3 бала үстердек. 1000нчы мин садикта эшләдем. Тәрбияченең булышчы булып 20 ел буе. Анда да конкурсларда катнашып йөридем. Бабайыгыз нәрсә әйтәсең шушында йөргән? Бабайым куана, сөенә. Кая барсам да китереп шушы дом культуры янына китереп затып куя, каршы ала. Әйткән кешеләргә дә, менә сез булдыра алмыйсыз, шуңа көнлисез дип әйтә.
Бабам белән мин 55 ел бергә торабыз инде. Бүгенге көндә дә ул да миндә исән сау, Аллага шөкер. Бар гына дип торалар, балалар да, ул да. Берәр яры китәбез икән, уже кайда килеп җиткәнеңне звонить ит, мин шәйләремне куеп сине каршы алам. Менә шулай иттереп. Кулы кулга йокмаган әлеге баянчы егеткә күпләрегез игътибар иткәндер. Өмет ансамбленең чыннан да зур өмете ул. Мен 2001-2005-те Алабуга мәдәният училищесін оқып бітірдім. Оқытушым Владимир Михайлович Шорин болды. Шол үйретіп, өз үстімде эшләп, 2008-де мында қайттым балық бистәсенә. Мында балық бистәсендә үтә торган фестивальләрдә, төрле конкурсларда җырчыларга уйнап, шулай итеп, шушы ансамбльгә кирип киттем. Фидания Габдулхаковны чакырып, эшләп, менә бергә эшләйбез. Ансамбльгә йөрүчеләрнең һәрберсенең үзенең тавышы үзенчәлекле. Менә тагын бер җырчы турында әйтеп үтәсем килә, ул безнең Зәйтүн апа, якын итеп Зәйтүн апа дип әйтәм инде. Ул җыр гына җырламый, мөнәҗәтләрдә укый, бик матур итеп. Концерт программалар белән чыкканда һәрберсе үзе нәрсә булдырала, шуның белән чыгыш ясый. Менә хәзер ул үзенең җырын җырлап күрсәтсен. Безнең инде күрсәткечләребездә хәйран Иске Казан түгәрәк уенында катнашып лауреат булдык. Гомумән Иске Казан түгәрәк уенында бер генә түгел, берничә катнаштык. Лауреат булганнан соң Екатеринбург шәһәренә барып, анда чыгыш ясадык. Тагын без ветераннар фестивале бар, Балкыш дип атала ул, республика фестивале. Анда күп мәртәбәләр катнашып дипломант булдык. Азнакайга барып Чатыртауда җыен дигән фестивальдә дипломант булып кайттык. Гомумән фестивальләргә йөрибез, бик күңелле, бик матур яшибез. Шулай ук районыбызда үткәрелгән барлык чараларда да катнашабыз. Бүгенге көндә бик матур итеп яшибез һәм безгә хөрмәт, үзебезнең директорыбыз Фирдания Гомаровна бик хөрмәт итә безне. Кая барырга теләсәк, шунда ул транспортын бирә. Нәрсә эшләргә теләсәк, нәрсә сорасак, шуны эшләргә тырыша. Костюмнарыбызны глава администрации поддержать итеп тектертәбез инде. Күптән түгел генә әле районыбыз башлыгы Илһам Госманович исеменнән хат яздык, халык ансамбле исемен алырга. Һәм безне килеп, комиссия килеп карады, алар алдында экзамен тоттык. Экзаменыбыз уңышлы дип уйлыйм.